Алло? Сәлем, матурым. Сиңа дигән матур хисем әле һаман тирәндә. Миннән суынмасын дисәң, гөл бөтерел тирәмдә. Көненә берничә тапкыр телефоннан шалтырат. Ачуланмас микән диеп йөри күрмә аптырап. Көненә берничә тапкыр телефоннан шалтырат. Ачуланмас микән диеп йөри күрмә аптырап. Миңа рәхәт булып китә ишеткәч тавышыңны. Иркәләп әйткән сүзләрең басадыр сагышымны. Көненә берничә тапкыр телефоннан шалтырат. Ачуланмас микән диеп йөри күрмә аптырап. Көненә берничә тапкыр телефоннан шалтырат. Ачуланмас микән диеп йөри күрмә аптырап. Онытырасың килмәсә, ян тирәндә ешрак йөр. Күңелем түренә үтеп, назларың аныграктыр. Көненә берничә тапкыр телефоннан шалтырат. Ачуланмас микән диеп йөри күрмә аптырап. Көненә берничә тапкыр телефоннан шалтырат. Ачуланмас микән диеп йөри